Кукмара аграр көллияты студентлары практика вакытында басу кырларда эшли, суга сүрә чәчәләр. Моның өчен көллиятның 385 гектар сөрелек майданнары бар. Бодай 30, арпа 87, солы 5, борчак 64, бәрәңге 25 гектарны тәшкил итә. Ә күп еллык үләннәр 147 гектарны алып тора. 27 гектар җир пар өчен калдырыла. Безнең практика 8 сәгать үтә. Ул җәй буе дәвам ителә. Без пресс-подборщик навигатор компаниясының белән эшлибез. Көненә 200 урын эшлибез 8 сәгатькә. Практика җәй буе үтә. Без бу пресс-подборщик белән эшләр алдыннан теоретик өлешен өйрәндек, аннары гына басуларга чыгып эшли башладык. Районда күп мал асраучы шәхси хуҗалыкларга игътибар зур. Ел саен диярлек ярдәм йөзеннән яңа программалар барлыкка килә. Инде берничә ел рәттән Кукмара аграр көллияте 3 һәм аннан да күбрәк сыер асраган һәм кой җире авыл хуҗалыгы предприятиесендә булган шәхси хуҗалыкларга арзанлы бәядән пешәнләшенә. Хәзерге вакытта без 340 кролында менә монда йөп куйдык бу өскерткә. Кышка азык әзерләү процессын алып барабыз. Трактор прицебына 18 рулон сыя, һәм шуларны үзе менә монда алып килеп йөп барабыз. Трактор прицебын бушатырга 20-30 минут вакыт китә. Барлык эшләр дә остазлар күзәтүе астында башкарыла. Кирәк булган очракта хаталар вакытында төзәтелә. Һәрбер эшкә мониторинг үткәрелә. Безнең уборка эшләре бетте. Хәзер производственный практика башланды. Малайларны җир сөрергә өйрәтәбез. Безнең монда гектар кумыйбыз. Малайларны дөрес итеп һөнәргә өйрәтү. Аграр көллият студентлары һәм укытучылары өчен урып җыю эшләре ахырына якынлаша. Алар куелган таләпләрне үтәп, эшне яхшы итеп җиренә җиткереп башкардылар. Язгы чәчүдән алып, урып җыюга кадәр бөтен эш циклларын уздылар. Басу хезмәтчәннәре үзләренең бай тәҗрибә һәм осталыклары белән уртаклашты. Икенче курста безнең яз көне чәчүләр башлана бит инде. Шул чәчүләр вакытында уже егетләр безнең студентлар яз көне где-то апрель тирәләрендә практикага чыга башлый, өчен производственный практикага. И шушында үзләренең һөнәрләрен, ягъни теориядә алган белемнәрен дөятегендә киңәйтү тарафыннан безнең егетләр шушы хозяйство дөятегендә үзләренең практический эшләрен башкаралар. Тырышып эшләсәң, тәмле итеп сыйлыйлар да. Яңа кызылган бәрәңгене кырда учакта пешергәннәр. Көлен бераз чистартып, туз да сыеп җибәрсәң, искиткеч тәмле булачак. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.